мука, чай, 2 мыла. А сгущенка где? Сгущенка. Меня ведь. О, нашел. Ну, молодец, давай. Тарышта молодец. Бәйрәмнәрдә күчтәнәш әзерләү иң күңелле мизгелләрнең берсе. Азык-төлек җыелмаларын биредә бергәләп тутыралар. Журналистлар берлеге хезмәткәрләре дә, Шаян ТВ беренче балалар телеканалы алып баручылары да үзеннән өлеш кертә. Малай кызлар өчен тәҗрибәле журналистлар зур үрнәк. Без яшь буын, өлкән буын журналистларны кичкенәдән белеп үсәргә тиеш. Алардан үрнәк алабыз. Менә бүген дә бүләк җыен тантанасына җыелдык. Бергәләп тиз генә бүләкләрне җыеп алдык. Бу әлбәттә инде безнең яктан, яшь буын ягыннан өлкәннәргә карата ихтирам, хөрмәтне белдерү һәм безнең мондый мөмкинлек бар икән, без моңа шиксез бәхетле. Без бүген бергәләп җыелдык һәм шундый матур, әйбәт набырларны җыйдык. Без тиз генә эшләп аттык. Шаян ТВ яшьләре бүләк тутыруга бик җаваплы карый. Тапкырлыкларын да күрсәттеләр. Күчтәнәшкә дигән ризыклар алар кулыннан конвейердан үткән кебек уза. 20 минут эчендә ветераннар өчен 90 кап азык-төлек әзерләделәр. Алар да менә бу эшкә үзе рәхәтләнеп кушылдылар. Чөнки үзегез беләсез инде, һәрберебез кайчандыр да өлкән кеше булачак һәм яшьтән үк менә зурларны хөрмәт итеп аларга игътибар күрсәтеп яшәргә кирәк. Монсыз булмый. Бу без өчен барлыктан безнең халык ул бер гаилә, гаиләдә бер-беребезгә булышырга кирәк. Бу акция балаларыбызны берләштерде, бергә җыйды һәм әлбәттә менә үткән буыннарны яшь буын хәзер менә шулай хөрмәтләп, кадерләп яшәсә, әлбәттә инде ул тәрбияләүдә дә менә дигән алым булып тора. Карабыдай, дөге, тыкмаш, шикәр кымы, чәй, сыйыкмай. Ветераннарга дигән капларда көндә кирәкле азык-төлек. Әлеге күчтәнәшләрне журналистлар берлегенең һәм Яңа гасыр каналының лаеклы ялдагы хөрмәтле хезмәткәрләренә тапшырачаклар. Рания Абдрахманова, Вероника Гайнетдинова, Вадим Илларионов. Яңа гасыр каналы.